Әти кеше оқша эшли, әни бала тәрбиәли. Замана шартларында гаиләләрдә күптәннән әнә шундый стереотип яшәп килә. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Эфирда таяны нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне ак нейтралитет билгесе. Менә әтиләргә карата әлеге фикер, әлеге стереотип нәрсә белән бәйле дип исәплисез? Һәммәгезгә дә әлеге сорауны бирәсем килә. Моның белән 100% килешәм. 5 бала атасы буларак килешәм. Мәсәлән, ата кешенең төп бурычы гаиләсен карап, ашлыкта, ялангашлыкта тотмау, әйеме? Тәрбия барыбер элегелектән килгән хатын-кызга. Аннан соң хатын-кыз без бит менә ирләр уйлыйбыз, без хатынны сайлыйбыз дип. Юк, хатыннар без хатыннарны сайламыйбыз, хатын-кызлар безне сайлыйлар. Кемнән бала табырга телиләр, һәм бу бала өчен алар җаваплы, әйеме? Әгәр дә синең өйдә иманлы хатын икән, акыллы, тәрбияле, тәүфиклы хатын икән, синең балаларың да шундый булып үсәсең. Хәтта үзең бик үк теге дөньяның бер шәп кешесе булмасаң да, чөнки тәрбия өчен һәр вакыт җавап бирәчәк әни кеше. Аңса аңлашыла, әмма менә Искәндәр, әгәр дә без алсак, әмма икенче бөтен дөнья сугышыннан соң, чыннан да, ир-атлар күпкә кими, аналар үзләре бу дөньяга килгән шундый хәсрәт бетенде, бөтен дөньясы белән, ана кешеләр үзләре балаларын тәрбияли, һәм шушыннан әлеге балалар үзләре үсәләр дә, аларны аналары гына тәрбияләгәч, аларда әниләр генә тәрбияләргә тиеш дип, хәтта шундый стереотип яшәп килә Солтания апа. Бу шундый генетик дәрәҗәдә хәзер безгә килеп ирешкән, я булмаса бу чыннан да дөресме? Әгәр дә бала тәрбиясендә әтинең катнашы булмады икән, әти бернинди яктан да тәрбия бирә алмады икән, бу очракта инде ул үзенең гаиләсендә дә нәкъ шул ук тәрбия булачак. Шулай тәрбияләчәк үз балаларында, катнашмаячак, бер нәрсә эшләмәячәк ул ират. Ират бит әле ул акча эшли, һәм дә инде бала да тәрбияләргә үзенең өлешен кертергә тиеш. 5 яшькә кадәр бала әни белән, чөнки алар кендекләр бәйләнгән дибез. Энергетик связь бар алар арасында. Ә инде 5 яшьтән соң акрын гына инде әтинең булышлыгы бу очракта тагын кирәк. Ни өчен дигәндә, әтинең авторитеты бала өчен иң мөһим. Менә балалар бакчасында эшләгәндә дә бала артыннан әти килсә, аларның әйтендә шатлыклары эшләренә сыймый. Әтине күрү алар өчен инде ул нинди дә булса зур бәхет. Әти белән бергә хотя көненә 15 минут үткәрсә дә, бала өчен ул бик зур бәхет дип саныйм мин, һәм инде бу иң зур тәрбия була. Ата тәрбиясе, мин бераз килешәм дә килешмим дә, ни өчен? Ата тәрбиясе ул өйгә кайткачтың әтинең барлыгы беренчедән, әйме? Ул кайтты өйгә, кайтып керде өйгә, ул нәрсәдер алып кайтты, балаларга күчтәнәшен алып кайтты нәрсәсендер, алар белән әзерәк аралашып алды, менә шушы тәрбия, әгәр дә син утырып, улым син менә болай эшлә, улым син менә болай иттер, дәресеңне менә болай әзерлә дисәң, имә, әтинең бакчага килүе кирәк булмаячак, яки мәктәпкә килүе кирәк булмаячак. Ни өчен әтинең килүе кирәк? Әти бер кайчан да аңа акыл сатмый. Әти мисалында күрсәтергә тиеш. Әти кайтып керә айык, әти кайтып керә әнигә чәчәкләр алып, әти кайтып керә балаларга бүләкләр, күчтәнәшләр алып, әйеме? Менә бу тәрбия инде. Калган өлеше. Әгәр дә ул тәрбияли башласа, кызым, син нишләп анда эш алдың әле дип, мин әгәр дә Рәйханны тотам икән, имә? Ул миңа бер кайчанда, хәтта әм бүген шофер килмәсең, син килеп ал әле мине мәктәптән дип бер кайчанда миңа шалтыратмаячак. Беләсезме, чөнки мин аңа акыл сатам, мин аңа тәртип өйрәтәм. Ни өчен әнигә караганда әтинең килүе хәерлерәк? Чөнки әти тәрбияләми, әллә нәрсәләр өйрәтми. Әти һаман саен яхшы. Менә шушы образ, шушы образны көтәләр алар әтидән. Шуңа күрә аны бозарга ярамый дип уйлыйм, баланс булырга тиеш. Тәрбияче әни, яхшы кеше әти. Иң зур тәрбия атаңа әйтәм. Кырыслык кирәк, әлбәттә. Ата кешенең тарафыннан кырыслык, мәсәлән, безнең гаиләдә һәм күп гаиләләрдә миңа калса, әти кешедән шундый кырыслык көтәләр, куркалар. Әни, әгәр дә бер нәрсә булса, әтиңә әйтәм. Бу ничектер баланы бер кысада тота. Мин әле моны кырыслык дип тә әйтмәс идем, әйе, бу таләпчәнлектер күбрәк. Хатын кыз бит инде ул хискә кырылган аның балага карашы, ә менә иратның таләпчәнлеге ул инде балаларны ниндидер бер кысаларда тота, һәм шуңа күрә әлбәттә бүгенге көндә балага әти белән әни тәрбиясе тигез дәрәҗәдә кирәк дип саныйм мин. Күбрәк җаваплылык кызганычка каршы бүгенге көндә чынлап та хатын кызга төшә. Ләкин менә әти дә үзенең ролен онытып җибәрмәсен иде. Аннары менә әйбәт кенә булу түгел, Рәхмәт апа, шулай бит. Әти әйбәт, әни ачулана, шулай бит. Әйе. Менә ләкин Венера тагын бер әйбер күзәтелә, беләсезме? Бүгенге көндә вазгыят үзгәреп бара. Хатын-кызның эмансипация дигән төшенчә бар бит инде, әйме? Шуңа күрә хатын-кыз үз эшен ташлыйсы килмәгәнгә күрә,
ул менә декрет ялында алып тормыйча мин үзем моның күп мисалын беләм һәм инде берничә ай гына бала тапкач ял итеп ала да ул эшен дәвам итә һәм менә бүгенге көндә статистика мәгълүматлары да шуның турында сөйли күп кенә әтиләр декрет ялында утыралар. Бик күп әтиләр үзләре хәзер декретта утыралар. Чөнки кайбер хатын-кызлар күбрәк алалар бит хәзер. Акчасында. Декрет ялында гына түгел, ул әле теге балалар көне дә ала. Аның бит менә бер начары да юк минемчә. Ул әйбәт кенә утырып алса да була бераз шулай бит инде. Әмма андыйлар бит күп түгел әлегә бүген көндә шулай бит. Ескендер. Юк, уны утырып алса дигән бу әйбер белән килешмим, дөрес түгел. Дөньяның асты искә килү дип атала бусы. Бу теге Саида абыстай әйтергә мөмкин, ахыр заман галәмәте дип әйтергә мөмкин бу шырак дим. Ничек инде мин беренчедән ничек инде бала карап утырырга тиеш мин ират. Мин ират булудан туктыйм шул көнне. Әгәр дә мин бала шүпрәгенә батам икән, без урыннарны алмаштырабыз. Бу булырга тиеш түгел. Һич кенә дә мин килешмим, Ландыш ханым белән килешмим бу. Мәсәлән, сезнең эшегез булмаса, сезнең хатыныгыз эшләсә, бу очракта, Ландыш ханым, бу очракта мин инде ул ир булудан туктаганмын булып чыга, шуңа күрә миңа бала тәрбияләү яхшы дөрес булып чыга бу очракта. Мин теманы дәвам итеп кенә әйткәнем, менә ул очракта утырса да, кайбер вакытны ир кеше утырса да, аның бер нәрсәсе дә юк. Син үз балаң белән утырасың, шулай бит. Нәрсәсе бар аның? Юк, бу узакка сулларга тиеш түгел, аңлыйм. Ял көннәрендә бәлки утырырга буладыр балалар белән. Ләкин мин үземдә дә мисаллар бар. Мәсәлән, төзүче булып эшли, ятисә кыш буе бала тәрбияли, әнисе кыш буе акча эшли, мәсәлән. Андый мисаллар да бар. Ләкин шуңа да карамастан, шамасын белергә кирәк, әти кеше үйдә тормаска тиеш, нәрсәдер эшләргә тиеш, кайдадыр йөрергә тиеш. Ләкин шул вакытта ул контрольне чыгармаска тиеш. Әти булу тәрбия бирү, әти сүзе булырга тиеш иде. Шунда тиеш сүзләр күп яңгырый мы? Менә оясында, менә безнең ханым әйтте каршымда, ул әйтте, ни ди, оясында ни күрсә, ышканда шуны эшли диде, әйеме? Әгәр дә әти кеше майкадан, әйеме, анда семейный трусыеннан, диванда ята икән көне буе һәм балаларга, әй шапманда, әй жырманда дип, әйеме? Бала, малай кеше бигрәк тә. Моны белән әлбәттә килешми мөмкин түгел. Әйдәгез әле бер видеосма карабыз, гәнәр дәвам итербез. Бүген көндә балаларыбызга әти игътибары җитеп бетми кебек. Бүген көндә генә түгел, элек-электән үк безнең илебездә шундый стереотип яшәп килә, имеш балаларны әни тәрбияләргә тиеш. Менә гаиләләргә генә күз салыйгы, менә гаиләләрдә балалар күп очракта әни белән вакытны уздыра. Әни белән мәктәпкә йөриләр, әни белән бакчалар бакчасына йөриләр, әни белән түгәрәкләргә баралар. Барысы да әни белән. Әтиләребез безнең тәүлегенә 24 сәгать акча эшли. Хәзер балалар бакчасына күз салыйм. Балалар бакчасында шулай ук бары тик хатын-кыз тәрбиясе генә бирелә. Чөнки ир-ат тәрбиячеләр юк диярлек. Шуннан китеп мәктәпләр. Мәктәпләрдә шулай ук ир-ат укытучылар бармак белән генә санала. Һәм тагын бер момент бар. Без хатын-кызлар күп очракта ир-атларыбызга балаларыбызны ышанып тапшырмыйбыз. Каядыр барганда, киендергәндә гел аларны контрольдә тотырга тырышабыз. Ничек киендердең, ничек алып бардың? Иң мөһиме хатын-кызларга әле баштан балаларны ирләренә, ир-атларга ышанып тапшырырга өйрәнергә кирәк. Димәк, хата әниләрдә шулай ук бар, Сәйда абыстай. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһы Тәгалә ир кешене яраткан гаилә башлыгы итеп. Димәк, ул безнең гаиләдә үрнәк булырга тиешле. Ә үрнәк булу ничек була ул? Ата булган кеше үзенең гыйлеме, белеме, һөнәре, киң хылыклы булуы белән балаларына гына түгел, хатынына да үрнәк әле ул. Сабыйларша килеп бала уй, сабыйларша балалары янына, уенчыклары янына килеп, ул уенчыклары белә уйнап, аларны ничек уйнарга, ничек җыярга кирәк икән ул аларны хыялландырырга, уйларга да өйрәтергә кирәк. Инде бала үсә башлагачыннан ата булган кеше үзенең һөнәрен өйрәтеп, эшендә дә катнаштыра башларга кирәк. Эшендә әгәр дә бала башкара ала икән бу эшне ул үзенең баласына тапшырырга тиешле. Шуннан соң уеннар беткәч, эшләр беткәч, мисал өчен эш беткәннән соң барлык инструментларны да урыннарына урнаштырып, җыештыру була инде бу, ничек кенә дип әйтим инде, җуулар инде барсында аларны
эшләүләрне барсында ата кеше гадәтләндерергә тиешле. Менә шушындый гадәтләрне бала эшләп үсә икән, бу очракта әле аның ул киләчәгендә укуына да, яхшы укуына да этәргеш булачак. Бу бик шәп, Сәйдәбыстай, шулай булса, күпме гаиләдә генә бу барлык функциялар эшләнелә микән? Ул бит махсус тәрбия биреп утырсын дип әйтү түгел әтинең. Ул нәрсәдә булса эшләгәндә, тормышында нинди роль уйнарга тиеш, шулай да? Катнашырга, әйе, катнаштырырга тиеш. Мәсәлән, мин анда ниндидер шкаф ясый эле башлаганмын икән. Малай шукыш алып бирә. Мин лампочка алмаштырганда, миңа улым кая тиге лампочканы, мен моны тотып тирәле, улым бирә әле моны. Бу инде бик зур эшләгән шикелле була менә. Гади генә хезмәт күнекмәләре әлбәттә ата бирәгә тиеш. Менә хәзерге бүгенге көндә айрыша менә шушындый күренеш күзәтелә. Балаларыбыз тиге кодакта кага белми, гомумән эш эшли белмиләр, әйме? Шуңа күрә менә монда ата тәрбиясе әлбәттә бихисап инде. Ике арада бер вакытта да хезмәт дәресендә өйрәтәләр инде. Инде гаиләдә дә булырга тиеш, бу дәрес ишетү түгел. Ата булган кеше балага ирек бирергә тиеш. Һәм ул аңарга эшләп бетергә шиннән дә, эшләгәндә дә карап торып, аны күзәтеп торырга гына тиешле. Кыскасы, баласына ул нинди генә уен булса да, эш булса да, баланың эшләгәнен карап торып, хезмәт иткәненә риза булып, аңа мөмкинчелек биреп, әгәр дә ул эшне бала башкара ала икән, ул эшне бала бөтен башыннан ахырына хәтле аны эшләгәнен тикшереп, менә бу ата-ана контрольдә генә булырга тиешле. Шул гына таләп ителә. Сәйдәбыстай, безне карап утыручылар арасында күпме процент илләрендә менә нәкъ шулай сез әйткәнчә бара икән. Менә бүген безнең студиябездә дә шуннан да бик яхшы гаиләләр. Хәзер түгел аңарга баланы 3 яшына хәтле тәрбияләүдә без ир балаларны нинди булырга тәрбияләбез. Нинди проблемалар моның турында сөйләшүебезне дәвам итербез рекламадан соң. Татарстан яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без инде менә атаның роле турында сөйләшә башладык. Рәхмәт Пасыдан сөйләсе килә. Ата-аналар җыелышына менә ничә процент әтиләр килә сезгә? Әлбәттә, ата-аналар җыелышына, әгәр дә шундый статистик мәгълүматларга карасак, инде әтиләрнең килүе ул 15%-тан да артмыйдыр. 15-20% дисәк, әле ул да дөреслеккә әйе булса, әле кызганычка каршы, чынлап та, бу вазифаны күбрәк әниләр башкара һәм алар күбрәк баланың укуы белән алар күбрәк кызыксына. Менә бер вакытны педагогик совет шушы баланы тәрбияләүдә атаның роле дигән темага без педсовет әзерләгән идек, педагогик киңәшмә. Һәм монда бер башлангыч сыйныф укытучысы минем әти эштән соң дигән темага рәсем ясарга кушкан. Һәм беләсезме, нәрсә күзәтелгән? 25 баланың 15 бала әтисен телевизор каршында пульт тоткан килеш, диванда утырган килеш сурәтләгән. Менә сез шушыны күз алдыгызга китерәсезме? Сен Искәндәр, менә безнең гаиләдә барса яхшы дисең. Бөтен гаиләдә дә синең кебек түгел бит әле. Юк, бөтен гаиләдә дә дип әйтмим, әйеме. Әмма бу эштән кайтканда, әйеме, менә карагыз, әйеме, ул пульт тоткан килеш, анда да телевизор каршында да утырган мөмкин. Теге мин әйтәм кай вакытта, әзрәк ирләре белән шөгыльләнеп алыйм әле дисең. Ирләре белән шөгыльләнү пульт тотып диванда ятып тору дигән сүз, әйеме? Ирләре белән шөгыльләнү. Йо, анысы да бар. Но синең ул синең кайтып керүең үк иге тәрбия формасы. Мин әйттем аның, әйеме. Синең үзеңне тотышың ук, әйеме. Син иге кайттың нинди формада? Диванга утырып пиво ичеп утырасыңмы син? Әллә намазыңны укыганнан соң шунда утырасыңмы? Менә синең балаларың, синең тәрбияле. Әниеңә кайтканнан соң хатыныңга жылы сүз әйттеңме? Менә тәрбиянең өлеше шунда. Син фикерең ничек уйлыйсың? Менә әлеге тәрбия генә җитәме балаларга? Менә чит илдә бит алай түгел. Чит илдә нишендер ир-атлар тагы да күбрәк теге монда әлбәттә без хәзер диннәрне чагыштырмыйбыз. Гомумән алганда ни күпме өлеш менә роль уйный баланың тормышында, баланы тәрбияләүдә ата кеше шуның турында сөйләшәбез. Мин миңа калса чит илдә бөтенләй әллә нәрсә анда. Балага сүз әйтергә ярамый. Монсы инде башка, монсы инде әлбәттә башка проблема. Ә гомумән алганда менә шу Искәндәр әйткән шушы игътибар җитәме? Шул җитә дип исәпләйсең сен? Юк, шул җитә. Менә сезнең гаиләдә ул ничек? Менә безнең гаиләдә Сәйда апа әйтмешли, менә 100% Сәйда апа белән бик килешәм. Әти кеше уенчыкларын да уйный, бергә җыештыралар да, өйрәтә дә.
Мене біздің ғайледі мене сейді апа әйткен шекірлі 100% нашылай. Шынды үрне ғайлелер бізге жиылған. Мен ақылса, біз әгел үйдегі тәрбие тұрындағына сөйлешеміз. Әбет балалар бүгін күнді балалар бақшасына үйірсе, ертенден кішке шақылы балалар бақшасында тәрбиешілер білен, қатын қызлар білен. Мектепте ұлса шулай ұқытушы қатын қызлар. Мене өзім балалар бақшасы мүдірі боларақ, әм шулай мектепте ішілген ұқытушы боларақ етесім келе, мектепте балалар иратқа сусыйлар. Балалар бақшасында бигірек те, әлі мектептілерде біздің көпшілік мектепте қызмет құтышылары бар, башқа география құтышылары, мәселен, қолам әнтіплерді иратлар көбірек. Балалар бақшасында иратлар ғымымен ек. Мәселен, біздің балалар бақшасында юрилер шулайық әтесі болмаған балаларда. Алар айрылалар әтесі болған ғайлелерден. Шулайық аларының күрішілге бір беш беріп, шойтырып, шопылдатып, беш берге үйретті де, алар үшін ол недір бір зұр сүйінеш, ямалық, әйе. Аларының ішкі гіл қатын қызлар янында болуына көре, алар нәфес болып өсәлер. Әнішілер бір атлар келме, бұл престижлі түгіл ме, қызмет қақы түбен болғанға ма? Әнелер көбірек еридір, шүнке иде отыралар шуар. Мен тәрбиешілер тұрында айтам, тәрбиешілер тұрында. Біздің проблемі. Мен тәрбиешілер тұрында айтам, тәрбиешілер тұрында. Біздің илі престиж тұғыл, шүнке тәрбиеші болу, хам құтушы болу, хам түлесен де келерге әзір тұғыл. Ойланы тұтып қызмет қақына. Лекін бұса башқа проблема, ана башқа шәкелеттерге аула. Мәселен, ол мектепте оқытасын екен, ол совместительство бойынша оларға тиеш, бірінші мектепте оқытып, репетиторство бойынша оларға тиеш, грантлар бар бүгінгі күнде. Әгер де тілегі болған кіші, ақшасында ішлей ала, ішінде ішлей ала, мен қалсам мында бір неде кертелер ойлап шығару керек түгіл. Міне, Азат, көресің, бүгін бізде шындай кішілер жиылды. Олар фикірінше, мына шушы тәрбие ғойледе жетерлік. Мына бұл стереотип фикір нәрсе біле бейлі деп ойлайсың сен, һәм отаның ғойледе ролін орттыруда нәрсе ішлерге керек, нәрсе өзгеріге тиеш. Не үшін біздің қатын қызлар бар бар, бұлай да яқшы, бұлай болса да әлбет яқшы деп. Ғойледе отаның дәрежесін көтерерге ана борышлы деп санаймын. Не үшін дегенде, әзгіне әйбір керек. Ата іштен қайтқан уақытта, ана әйтерге тиеші балалар, әтегіз іштен қайтты қаршалығыз деп. Шулық уақытта ол өзі де ерін қаршаларға тиешілі. Бұл уақытта ер көңілін айта, қаралы мен бітті ғайлы башылық екенде, мені құрмет етелерде, ол ғайлыға тартыла, балалар мұны тезгіне тиялар. Шулық уақытта ер өзі де өзінің дәрежесін көтеріге тиешілі. Нешік етіп? Ашап іші бітіргенін алсын, балалар әлі табыннан кетмеген, әйтірге тиешілі, балалар, қарағыз әлі, біз нендей бәхітлі, мен біткініздің іште, сыңғына қойтам, әнегіз іштен қойтыса да неқайдар іш ішіліп үлгіре, жуа, жиыштыра, ашарға пішіре, дәрісләріңіз не қарай, мектеплеріңізге барады, әйді рахмет әтегелі әнегізге, Әне, рахмет сізіңа әне біз, біз сені бек яратабыз деп, құшақлап әйткен шағында, бұл вақытта ата өзінің балалар алдында көрсетті, ненде зұр құжа бола білмей көрсетті. Абыруын көрсетті, шылай бәдіңіз. Сіз білен әйту деген сөз түгіл ол. Сенің алып байтқан қатыныңа қарата болған мінәсәбәттің, әйімі, ол сенің мінә шушы әйтуің енді. Той, сөз білен әйтіп отыру, мінә біздің дүниялыққа. Дүниялықта ғымыр-ғымырге шулай барған. Ата кіші мамын тауларға шығып кеткен әйімі, ата кіші анларысың башқа неге нәрседір ұт табырға шығып кеткен, анларысың тұз үзлерге, нәрседір үзлерге ерт салырға шығып кеткен, қазіргі күнде машинаға шығып кеткендір әйімі. Дүниялық шулай барған-барған әйімі, хәр уақыт ана жауап берген, берген, берген. Хәм біз мен бүгін 21-ші ғасырда, 21-ші ғасыр студиясында, Татарстан 21-ші ғасыр студиясында, әйімі, бұл нені моделіні өзгертіп маташабыз, әйімі? Біз өзгертмейбіз. Біз мен ең қызығы шүші уақыт ұзуына қарамаса, мамынтлар керекмей, иратлар ішілемеген келіште, бары бір әне тиеш деп кінейсіз. Әштіріп құрып үскенге көрі, оның да бет әлі келешекте ата-ана боласы бар, Аллах бұйырса. Тату ғайлы ең зұр тәрбие дейсіздің ұшылай бәді. Бұл бек зұр тәрбие. Құрматы қунақлар, әйдегіз әлі видеосыма қара, бұзы ғайлы шетілден шығын кәнар дауам етірбіз. Ауропаға көшкеннен соң Словакияда менім шынап шындай бір нәтижеге келдім. Мұнда әтелер де, әнелер де баланы бір тегіс қарайлар. Нешіктір бала бойынша Боланы қарау бірнешек тә бөлінмеген, қайта әтелері декрет алып үйді қола алалар, хәм бүтін площадкаларда, поликлиникада, балалар центрларында балаларыны тегіз рәуіште әне білен де, әте білен де көрерге бола.
бала белән контактлары, бала белән аралашулары бик якын һәм ул күренешне мин позитив күрәм. Менә күрәсезме, чыннан да бер яктан караганда анда да ир-атлар эшли бит искәндә. Бу бер кызык әйбер, әйме. Әгәр дә игътибар итсәгез, әйме, чит илләрдә ата белән бала мөгамәләсе бөтенләй башка мөгамәлә шуңа күрә, әйме. 18 яшы тулган бала, балик булган бала идән чыгарып җибәрелә, әйме. Аның игътибар артык кирәк, игътибар да без баланы үзебез үлгәнче карыйбыз, тәрбиялибез, безнең ара якынрак, әйме, бездә башка төрле. Шуңа күрә, анда аннары соң чит илдә карасак, әгәр дә бер баланың ата белән атасы да булырга мөмкин. Юк, бер хәзер анда бер баланың атасы һәм атасы да бер ата анда беренче родитель, икенче ата-ана дигән әйбер дә бар. Хәзер анда ике ир кеше дә тәрбияләргә мөмкин баланы. Шуңа күрә безгә ул модельләр түгел. Безнең моделебез гымыр-гымырга килгән татар, төркинең мөселман моделе, әйеме? Мөселман моделе безнең менә әгәр дә без тамырларыбызны җимерә башлыйбыз икән, ниндидер анда шулай, монда булай булырга тиеш дигән. Безнең бер нәрсәбез дә булмый, без бөтен әйберне югалтабыз. Безнең бар электән килгән әйберебез. Ата эшли, ана бала тәрбияли, атаны хөрмәт итәргә өйрәтә, һәм бер-бер нәрсә шукланса, атаңа әйтәм ди, ата усал булмаса да, атаңа әйтәм дигән әйбердән бала шурлый әкрен генә, менә шушы әйбер һәм шушы модель күчә аның гаиләсенә, күчә аның аныклары гаиләсенә. Әгәр дә минем ишеткән бар, әйме? Минем бабай әбине шулай иткән өчен дилбегә белән тотып ярган дигән, әйме? Һәм мин ул гаиләне беләмим, ул да шулай ук хатынын яра. Значит, әтисе дә тотып җырган дилбегә белән, нимә? Бусы да кайыш белән хатынын кыйный. Мин беләм моны һәм бу моны зур ирлеккә саный. Мин андый кешеләрне дә беләм бу дөньяда. Андый гаиләрдә бар. Тәрбиядән тора. Киләчәгедә шулай булачак аның. Менә Султания апа, аттан эштән арып кайткан тиме кумашаулама дип әйтүче аналар да үзләре үк шушы модельне бозмыйлармы соң? Менә шуңа күрә безнең шушы модель, Искәндәр әйткән модель бозылды да инде. Безнең әниләр тәрбиясе белән үскән балалар үсә хәзер. Әтиләрне якын да җибәрмибез без. Иң беренче гаиләдә менә Сәйдә абыстай да әйтеп үтте, ир кешенең гаиләдә тоткан урыны хатын-кыздан тора. Димәк, әлеге вазгыятьне әниләр үзләре тудыра. Әйе, без үзебез ышанмыйбыз әтиләргә. Ни өчен? Ышаныч аз. Бирмибез әтиләргә, сүз әйтергә, нидә булса яклап калабыз. Кагылма, тимә, әйтмә, дәшмә. Үзебез бирергә тиеш мөмкинчелек әтиләргә, бала белән аралашырга. Күп очракта хәзер әниләр үзләре тоялар. Алар аны сизмиләр дә. Әйе. Менә бу очракта азат әти тәрбиясе җитмәгәнне. Мин килешмим мондай бер очраклы, бәлки ул бик сирәк күренештер. Мин күбрәк күбрәк инде ул хәзер. Мин әйе. Аны теге сез абатмайм бардыр, ләкин бездә күбрәк татарларда андый әйбер ата-ана әтисе арып кайтса да, аның бит әнисе көне буе утырган әзрәк бала белән шөгыльләнде дип әйтергә дә мөмкин, мия калса ул андый. Шуңа күрә ул гаиләдә ират ул чын ират була белергә тиеш, һәм үзенең инде менә тәрбияви функциясен әлбәттә онытмаска тиеш, чөнки менә бала ул әнигә тартыла дип әйтәбез, ләкин менә монда аның күңелендә барыбер балага әти тәрбиясе кирәк. Менә без мәсәлән мәктәпләрдә күп чаралар үткәрәбез. Әтиләрне җәлеп итү максатында да ул әтиләр конференциясе булсынмы, ягез әле әти булсынмы, бәйгеләре, әйеме, я әни, әти, мин, спорт гаиләсе. Менә бу чараларда беләсезме, әтиләре катнашкан балаларның күзләре һәм гомумән менә бу чарага карашы да икенче. Ә менә инде үз әтисе килмәгән балалар, алар нәумизләнеп, менә кызыгып карап торалар. Шуңа күрә минем әтиләргә әйтәсем, аларның балаларын бит 3 яшьтән соң бала белән ана арасындагы мөнәсәбәтләрдә баланс булсын өчен монда да аталарның роле зур булырга тиеш диләр бит. Монда инде гомумән моның турында аерым сөйләшергә була, шулай бит. Монда бит Венера әтигә кайткачтын бала белән уйна инде бераз дип әйтеп утырырга кирәкме бит инде. Монда спорлашу дигән нәрсә китә тагын. Султания апа, менә бала тормышында ата ролен һәм абруен арттыруда нәрсә тайын нуктасы булырга тиеш? Бу очракта миңа калса әнинең гаиләдәге ние и әтинең үзен үзе тотышы булган мөнәсәбәте гаилә агъзаларына, балаларына булган мөнәсәбәте, иңелек әнисенә, әти әнисенә булган мөнәсәбәте әтинең үзенең һәм җаваплылык хисе. Җаваплылык хисе, әйе, әлбәттә. Ир сүзен әйтә белергә тиеш кара вакытта. Аның дәрәҗәсе булырга тиешле. Әлбәттә, ул исерек тә булырга тиешле түгел, тәмәке дә тартмаска тиеш. Андый заманнар үтте инде. Шуңа күрә атага карап,
хатын да шулай тәрбиелене, баласы да шулай тәрбиелене. Сәйдә абыстай, игезлікті болырға керек бала. Бек шеп бітірдігі шынан да, ер кішінің өз орыны болырға тиеш, шулай бет, хатын қызның өз орыны болырға тиеш. Хәм хәр кіші өзінің балан тәрбиеледі өз ролін кіртірге тиеш. Хәм бір-бірсіне салынып, қын әлбет тә, олай бұтқа пішмей, үш бармей, хәм бүгінгі тапшудан балам, сіз үйге қайтқашынан орғанларын біте, рахмет сізге. Яқшы оқисыз балалар, рахмет де бір жылы сөзгіне ештіре керек отады. Сіздің әлігі кенешлерігізіні бүгін әтелер де ешіткенлер деген тілекте сау болашамыз. Есен емін болығыз.